Педагогик осталык мәктәбе республикала башкорт теле көнне әзерлек секторында туган тел укытучылары бүләкләнде. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгының Милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Азат Батыршин. Һаумыгыз. Хәерле көн. Азат Рафаилович, шулай итеп, кичәге көн педагогик осталык баһаланды укытучыларның. Кемдер был баһага лаек булды? Кичә без 7 декабрь көне башкорт теле көнне арналган декадан асып ибәрдек. Бында без укытучыларны сакырдык һәм укытучыларны бүләкләнек. Әлбәттә, методикалар килгәндә, яңа методикалар күрдек үзебезгә, укытучыларга, балаларга, ата-әсәләргә, ошо методикаларны ничек эшләргә һәм бөтен районның укытучылары, Башкортстан Республикасының бөтен район укытучылары булды һәм катнашучылар да күп булды. Шуларның арасыннан иңдәрен хайлап алдык һәм үзебезгә якын түгел булмаган методикаларны кисә күрергә туры килде һәм уларның укытучыларның эшләве ул методика буенча шуны гына без ныкшатбыз. Нисегәрәк хайлап алынды был укытучылар? Алдыңгы методикалармы? Алдыңгы методикалар әлбәттә безнең хәзер интернет вакытында балаларга ярашлы методикалар, кулланмалар без пандемия вакытында 1-2 ел самаһы эшләйбез һәм башланган этапта күрдек ниндирәк әсбаптар безгә кирәк укытырга һәм нинди платформаларда эшләргә шуга кара шундый анализ менән ошо еңүчләрне без хайланык. Һәм бына икенче көнендә башкорт теле декадаһының икенче көнендә әсбаптарда презентациялау булды. Бына булсара турында ла ентекләврәк һөйләгәгез, чөнки әсбаптар дигәндә хәзер инде элекке ниндидер кагыз кулланмалар, китаптар гына түгел, шулай бит. Әсбаптарга килгәндә, бында без китаптарның презентациясе булды. Авторлар белән бергә утырып һәм без укучыларны сакырдык, укыган укучылар, ата-әсәләрне сакырдык һәм ата-әсәләрнең һораулары һәм уларның әсбаптарда күргән, эшләгән ата-әсәләр белән бүген һөйләшү булды. Шундый һөйләшүгә килгәндә авторларның идея буенча һәм безнең Мәгариф министрлыгы һәм фән министрлыгы исеменнән без беренче тапкыр бындай презентация эшләнек. Авторларны йыеп, тәсирләрен уларның һорап һәм әсбаптарга килгәндә, бында әлбәттә безнең студиялар булганда полилингваль мәктәп турында һөйләшә торгайнык. Полилингваль мәктәпләргә ошондай әсбаптарның әһәмияте нык зур. Чөнки бында ике телдә билингваль дәрес алган рәвештә, башкорт теле булсын, рус теле булсын, инглиз һәм рус теле булсын, шундый әсбаптар әлбәттә укытучыларга яңа әсбаптар таләп ителә. Шулай әһәмияте нык зур һәм уларны ел һайын күбәйтергә кирәк. Безнең уебызда ошондай презентацияларда без елына 1-2 тапкыр үткәреп торасакбыз. Һәм авторлар менән, ата-әсәләр менән, укытучылар менән ошо кәңәшләшмәсәк. Кәңәшмә үткәрсәк булды. Бына укытучыларның ошондай әсбаптарын презентациялауын ата-әсәләр ничек кабул итте? Уларның фикерләре нинди? Фикерләренә килгәндә бик һәйбәт фикерләр, чөнки без бүген бер әсбапты каранык, онда китаптасаң укыйң һәм QR-кодтар бар. QR-код нимә? Бу электрон китап димәк. Юк, электрон китап түгел, бу үзебезнең кагыз китабы, кагыз китаптасаң, онда бездә һәм сертификатта һәм QR-код бар. Нимә сагыштырган дигәндә, QR-код куеп, бала үзенә мәгълүмат ала һәм телефонында, планшетында оның мәгълүматыга шул тема турында. Бу бик кызыклы, шулай бит. Яңа һулыш ошонда дип уйлыйм, һәм укытучыларга зур рәхмәт, ошо методик әсбапта эшләгән, ул уйлап караганда еңел эш түгел. Чөнки 2 тапкыр, 3 тапкыр тикшерергә кирәк һәм комиссия аша үткәрергә кирәк ул эште һәм әлбәттә уны китап аша безнең редакциядә чыгарырга кирәк. Әйткәндә, авторлар кем була әсбаптарның? Әсбаптарның авторлары безнең Башкорт педагогик университеты укытучылары, Башкорт университеты һәм укытучылар. Укытучылар үзләре, тимәк, үзләренең тәҗрибәһе белән уртаклашалар. Укучылар ничек баһаланып, бына бу ниндидер яңа саралар, яңа электрон технологиялар бармы? Бүген без балаларны тыңланык, балаларның фикерендә калып калды. Нисегрәк уйлайган, дәресләр кызыкмы, балалар дәресләр кызык үтә. Чөнки без ошо интернет вакытында тагы тапкыр әйтеп китәм, балаларның ошондай юнәлешен тотырга кирәк. Һәм бергә балалар белән барырга кирәк.
Дәресләр балалар өчен кызыклы булырга тиеш. Әлбәттә. Шул вакытта гына аларның туган телде һәм туган әдәбиятты өйрәнүгә теләктәре уяна. Теләктәре уяныр һәм күбрәк булыр дип уйлыйм. Һәм бына башкорт теле аналыгы ул бик кызыклы шундай идеянан барлыкка килгән Акмула насихәтләренә таяна. Әгәр дә тәүге көне башкорт теле иман теле дип белдерелһә, икенче көне башкорт теле күңелем теле дип атала һәм бына бұл икенче көндең акцияларының бере ул да булһа Акмуланың шигырьләрен төрле телдәрдә һөйләү. Бына бұл акция инде көтте. Һәм карамакка. Акциялар әүдем катнашалар. Безнең видеороликтер конкурсына һәм Акмуланың шу видео челлендж дип әйтәбез. Безгә катнашучылар күп һәм заявкалар күп килә. Безгә жюри әгъзаларына бұл эштәрдә карап, Хайлап алып барырга кирәк. Нинди телдәргә тәрҗемә иттеләр? Якын санап исәпләп сыгарып буламы? Якын сага бездә 14 декабрь тирәһенә Хыгымталар. Әлегә кыен заявкаларны күп һәм без һәрбер заявканы мен эшләйбез. Айрым тикшереп барабыз димәк. Быел Акмуланың тууына 90 ел булды. Бына ошо уңайдан нинди саралар игълан ителгән шул хакта кыскасы. Сараларга килгәндә, мәсәлән, без башкорт мәгърифәте Акмуланың тууына һәм тулыһынча уның иҗадына таянып эшләнде бу безнең концепция. Һәм әйтеп киткәндә насихәттә шигырьләр нигез булган, уларның 7 көн һайын бер исем астында иман, күңел, акыл, шөкер, булһа 7-нче мәсәлән ихлас. Шуңа күрә саралар марафон форматында 7 декабрьдә башлана һәм 10 декабрьгә тиклем үтәчәк. Мәсәлән, ошо марафондың 3-нче көнне алып караек, ул көндәге саралар башкорт теле, акыл теле дигән девиз менән артында үтә. Бында әүдем башкорт яшьләре өчен, мәсәлән, Йомрыбаш интеллектуаль уены. Бу яңа уен шулай. Мифтахетдин Акмула иҗадына өйрәнгән билдәле галимнәрнең алтын лекциялары онлайн форматта үтәчәк. Һәрбер кеше ул лекцияны карый аласак һәм бөтә безнең марафоннарда без 14 декабрьдә зур байрам итеп йомгаклайбыз. Бына шунда яңа уендар, яңа форматтар, улар бит яшьләрдә лә кызыксындыра һәм алыктыра, шулаймы? Әлбәттә, роликтарның булһынмы, тематиканың йөкмәткеһе башкорт теле өйрәнү өчен еңел тел, уны өйрәнергә кирәк һәм шундай мәгънә алынырга тиеш һәрбер көнгә безнең. Шул концепция менән без ошо декаданы оештырабыз. Бына Акмулла тураһында әйткәндә, елда традицион рәвештә Башкортстанда Акмулла укулары үтеп тора. Буга инде шундай гыйльми дөнья, фәнни дөнья һәм студентлар инде өйрәнгән һәм катнашырга әзер торалар. Елдың тагы бер яңалыгы, ул да булһа Бикбаев укулары һәм Фатима Мустафина укулары. Бына бу сараларның әһәмияте нимәлә? Әһәмиятенә килгәндә, әлбәттә, бу балалар өчен, укучылар өчен безнең башкорт теленә күбрәк белергә һәм күбрәк балаларны ялып итәргә һәм ошо безнең традициягә әйләнгән байрамды ошо зур форматта үткәрергә. Әлбәттә, бу сараларга килгәндә тагы бер зур сараны әйтеп китәргә кирәк. Безнең моны икенче көне һөйләнәм безгә, беренче һәм икенче көне нисегрәк үтте безнең байрамнарның 9 һәм 10 декабрьдә безнең Өфө калаһында Радуга санаторий бинаһында безнең башкорт инновацион мәктәпләрдә ябыз. 57 директор киләсәк һәм 4 полилингваль мәктәпләрдән, асылган мәктәпләрдән директорларын сакырабыз һәм уларга да ошо башкорт телендә, нинди башкорт телендә яңа методикалар бар, шул әсбаптар менән таныштырабыз һәм зур программа 2 көнгә һалынган. Шул программаларга һалып без сезне сакырып калабыз, безнең форумга кушылыгыз. Әлбәттә, мәктәп директорларының бу һөйләшүе эсһез үтмәс һәм емешле булыр дигән ышаныста башлай бит, чөнки мәктәпләрдә башкорт теле укыту нинди кимәлдә була, әлбәттә, директорлардан да күпселек тора. Әлбәттә, һәрбер директорга безнең максат аңлатырга нинди яңа методикалар бар, безнең презентацияларда күрсәтергә һәм нинди юнәлештә безгә бергәләп эште дәвам итәргә тигән. Әйткәндә, бына һәм әсбаптар тураһында, методикалар тураһында күп әйттек, сынлап та мәгарифте үстерү институты тарафынан да, вуз укытучылары тарафынан да улар сыгарылып тора, гомумән тәҗрибәле укытучылар да үзләренең ниндидер методик кулланмалары белән бүлешеп торалар. Әмма улар бына бөтен республика мәктәпләренә тараламы һәм икенче һорау, барлык мәктәпләрдән дә бу яңа методикаларда кулланырлык мөмкинлеге бармы? Рәхмәт, һорагыз, аңлашылды.
Бетәле бит мәктәптәргә барып етсен өчен ошо максат менән директорлар да ялып итәбез. Директорларга инструменттан қолга биреп, мына ошондай методикалары бар, һезгә бергә эшләргә дип, һәрбер авылга, һәрбер республиканың мәктәбенә бу методикалар барып итәргә тиеш. Һәм бу эште безнең коллегалар башкара, без укытучыларга онлайн форматта булганмы, офлайн форматта булганмы лекциялар үткәреп торабыз. Ул эш тукталмай. Адна һайын без укытучыларның башка тел укытучылары булган, татар теле укытучылары булган укытучыларда адна һайын ялып итеп яңа методтарын таныштырабыз. Икенче һорау инде булса, һәр мәктәптең дә мөмкинлеге бар муларда кулланырга. Мөмкинлекләре килгәндә бүгенге шул ук һорауга киләбез. Әсбаптарга килгәндә ул форматында онлайн форматта түгел, планшет түгел, компьютерның булмаган мәктәптә мин искә төшерә алмыйм. Бөтен ердә интернет мәктәптә бар, планшеттар, компьютерлар бар. Шуңа күрә кирип, элемтәләргә кирип, мәктәпкә карарга мөмкинлекләре бар. Шулай итеп, бүген башкорт теле атналыгының 2нче көне тамамлана, алда тагыла берничә көн төрле акциялар үтә, тамашачыларга нинди теләкләрегез, нинди акцияларда үзем катнашырга чакырагыз? Тамашачыларда без әлбәттә милләт безнең 14 декабрь көненнән котлап китәм алдан ук милләттең төп күрһәткесе ул тел, шуңа телебезне хаклайык. Бердәм булайык һәм мөмкин тиклем күбрәк безнең туган телдә һөйләшергә һәм ошо безнең бөтә булган акцияларга кушылырга һәм әүдем катнашырга. Һәм бу акцияларның йөкмәткеһе, уларның нинди максаттан билгеләнгәне инде күренеп тора, һәркем интернетта, социаль челтәрдә күрә ала, күзәтә ала шулай. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен, уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Азат Батыршин булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.